тора. Без сезгә менә бүген рәхмәтләребез белән тирән рәхмәтебезне белдерәбез. Ә инде киләчәктә дә сез безнең конкурсларда катнашып, җиңүчеләр булырсыз дип уйлыйбыз. Әйе, менә призлар отканыгыз бар идеме безнең? Бар. Бу розыгрыш уйнатулар башланганда иң первый призер үзем йөрдем. Шикәр откан идем бер капчык. Ә җәй көне тагын нәрсә тоттыгыз әле сез? Җәй көне кинотеатр Восток. Путевка. Бүген берәр нәрсә елмайдымы? Бүген минем фамилиядәгеләр барсы да оттылар. Только миңа юк. Минем фамилияләр оттылар. Итак, счастливым обладателем путевки в санаторий Азнакаевский становится участница под номером 275. Это у нас гражданка Залилова. Мы ее сердечно поздравляем. Октябрьнең 20-сендә 45 ел бара торганыбызга. Чын күңелдән котлыйбыз. Закон абый менә шушы путевка белән матур итеп ял итегез Зөбәрҗәт апа белән. Рәхмәт үзегезгә, исәнлек саулык булсын, Ходай сезгә дә сәламәтлек. Сәламәтлек. Киләчәктә дә бергә-бергә яшәргә язсын. Шулай булсын, амин. Яңалыклар аңлыйбыз, таныш кешеләрне күрәбез, таныш йөзләр. Бабай белән без моны нык яратып укыйбыз газетаны. Әйбәт газет. Әйе, күп-күп кешеләрне. Безнең бер мәртәбә дә ялган түгел, санаторийга барып, кеше кебек укол казап, массаж ясатып йөргәнебез юк. Шат.